Угра елгасы янында қора қаршы тұру күнін бәйрәм етмәкшілер. Шундай тәқдим белән ил җитәкчелегенә Калуга губернаторы Анатолий Артамонов чыкты. Татарстан әлеге тәкъдимгә нинди мөнәсәбәттә? Тарихи даталарны бәйрәм ясау кирәкме? Эфирда таяну тас тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Иңелек бу актуаль мәсьәләгә мөнәсәбәтегезне белдергәнче без тарихка да киреп алыйк. Индус әфәнде, искә төшерсәк иде, ул елларда нәрсәләр булды һәм ни өчен хәзер калкып чыкты? Беренчедән, аканың колтыгы икәнен әйтергә кирәк. Чөнки тыңлаучылар кайдагы вакыйга икән бик яхшы күз алларында тотырга тиешләр. Шундыктан һава шартлары, кайсы җирдә ничек, анда бик уңайлы яңа шартлары, һава шартлары булмый. Шундыктан инде әлбәттә менә әгәр дә без 1380 елның көзенә кайтабыз икән, монда инде кыш якынлаша. Монда ике гаскәр бергә бер-берсенә каршы тора. Бер-берсенә каршы тора. Хан гаскәре кичә әле шушынарга кадәр һәммәсе дә ханга буйсынып яшәгән булса, бүгенге көнне ханга каршы князьләр берләшеп, Иван Иш җитәкчелеге белән бергә чыгалар. Аның җитәкчелегендә чыгалар. Шундыктан көчләр тигез диярлек, ләкин ике якта да әле җитмәгән рәвештәге мәртәбәлек юк. Мәртәбәлек. Ымтылыш җитеп бетми. Курку били әле Иван Ишне дә барырган бу эшкә юк микән, ул һич шиксез шик белән генә та. Аны менә тик митрополит кына күндерә, курыкма, бар Аллаһы Тәгалә синең ягыңда, җиңәсең дип, барыбер курка. Ләкин шушы гаскәр белән чыгыр алдыннан хатынын Софияны җибәрә, бөтен князьләр белән бергә ераграк шәһәргә, Белозерск шәһәренә. Аннан качапса йөриләр, куркып. Димәк, менә аңларга кирәк, күз алдына китергә кирәк, ни рәвештә куркынычлы вакыйга икән моның. Алар өчен, руслар өчен. Әлбәттә, хан Әхмәттә күреп тора, гаскәр шактый җыелган, күп алар ягыннан. Җиңеп буламы, юкмы монда да, әлбәттә, шушы рәвештәге аңлашылмау, куркыныч дигән нәрсә була. Тәвәккәллек җитеп бетми ике якта да. Ничек була? Бер-берсенә карашып торалар ике якта. Озак вакыт буламы бу менә бу карашып? Заклап торалар, берничә атна торалар. Су туңдыргыча кадәр. Су туңдыргачтан ике якта безгә уңайлы булыр дип уйлый. Теге яктан бу якка чыгарга, бу яктан теге якка чыгарга, ләкин икесе дә курка. Хан курка, мондан бу яктан күренмиләр булар, күрәсең монда буларга засада оештырганнар дип уйлый. Шуңда алар курка. Мондан бу яктагылар һөҗүм ясанмасыннар икән, бу як дип курка. Ике як менә шушы рәвештә торалар. Һәм инде бер вакытны Карамзин язганчы нәрсә дип яза. Әйтерсеңне артларыннан бер кем дә кумый, икесе ике якка йөгерде дә качты ди. Качтылар, икесе дә качалар. Димәк, менә монда без ниндидер кара каршы торуны, ниндидер рәвештәге зур вакыйга әйтеп кабул итә алмыйбыз. Менә шушы вакыйганы язган Карамзин дә әйтә, әле ул заман кешеләре шушы вакыйгадан соң да курка яшәделәр ди. Ләкин монда әле тагын бер мәсьәләгә игътибар итәргә кирәктер. Инур әфәнде, сез әлеге шурны дип әйтик инде, тирәнтен өйрәнгән кеше буларак, шулай әйтә аласызмы? Мәсәлән, шул ук руслар өчен һәм татарлар өчен нинди әһәмияткә ия бу? Һәм нишен Әхмәт ханның ягы дип әйтик инде беренчерәк булып киткән әлеге урыннан? Мин бу әйбер мәсьәләдә менә ничек тукталасым килә. Бу менә вакыйганы контекстан айырып кына алып, рус милли тарихында гына зур бер вакыйга итеп күрсәтелә. Әгәр дә менә тарихны итеп күз алдына тарихны карасак инде, бу вакыйга нигә килеп чыга? Чөнки Алтын Урда таралу процессы бар, һәм таралу барганда әлбәттә аның төрле җирләрендә, Крымда булсын, Урта Иделдә булсын, шулай рус җирләрендә булсын, яңача тенденциялар да барлыкка килә. Әмма шул ук вакытта бердәм ханны кабул итү дәвам иткән. Менә Әхмәт хан заманы, анда Алтын Урдада татар ханнары үзара
проблемалар китә. Урыс әлбәттә ни өчен каршы чыга? Чөнки ул белми, бүген Әхмәт хан иртәгә башкасы булырга мөмкин, карый. Шуңа күрә түләми башлый. Менә ул түләмәдән соң Олы Урданың ханы Әхмәт хан каршы чыгып карый. Соңыннан 1472-дә килә инде каршы. Аннан соң сугыш булып ала. Аннан соң 1480-дә менә бу каршылык булганда Иван Өч аңа мисия буйсынмыйм да дими, түләмим дә дими, ул киресенчә әйдә уртага салып сөйләшик, үзенең кешесен җибәрә. Сөйләшергә тели, ничек бу мәсьәләдә чыгачакбыз. Аннан соң ни өчен җибәргәнен дә күрәбез. Иван Өчнең 1502-дә Олы Урда җимерелгәндә дә ясакны түли, җибәрә. Аннан соң да васиятнамә язганда да әйтә, бу ясакны менә Казан, Крым, Хаҗи Тархан буларга түлишәксез ди. Ягъни мәсьәлә монда бәйсезлек өчен көрәш турында бармый, бөтенләй бармый. Бәйсезлек өчен көрәшкән итеп күрсәтү, мәсәлән, ул Васянның һәм бу ел язма эченә кергән повесть алар барсы да 16-нчы гасырның уртасыннан гына башлый. Ягъни 1480-дә язылган әйберләр түгелләр. Һәм монда бер әле зур чылбырның вакыйгаларыннан аерым моны гына аерып узу да бәлки күпмедер дәрәҗәдә дөрес тә түгелдер. Бу хакта безнең Искәндәр Гыйләҗев та сөйли, әйдәгез бергәләп видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. 15-нче гасырның 2-нче яртысындагы буталчыклар, каршылыклар, төрле дәүләтләрнең бер-берсе белән аралашуы, азыр бүтән шул хәтле катлаулы, аны кайвакыт аңлап та бетереп булмый. Чөнки анда Мәскәү үсеп килә торган Мәскәү дәүләте башка татар дәүләтләре белән дә берләшкән союзга кергән. Анда Литва князьлеге, анда Крым ханлыгы. Ул вакытта инде чын мәгънәдә зур Алтын Урда дәүләте дә империясе юк бит инде. Ул да таркалган. Шуңа күрә монда бу шушы зур Көнчыгыш Европа төбәгендә территориясендә үзенә күрә лидерлык өчен көрәш бар. Төрле дәүләтләр арасында. Һәм менә шушы Угра елгасындагы туру ул үзенә күрә шушы сәяси көрәшнең бер эпизоды. Ягъни мәсәлән монда аңа тиң куярлык вакыйгалар шактый күп дип әйтеп була. Бу бер эпизод кына, аны аерым күпертеп, аны махсус күтәреп сөйләү дөрес түгел, тарихи күзлектән караганда. Раил әфәнде, ни өчен алайса бу көнне шул Калуга губернаторы аерым Россиянең мөстәкыйльлек алган көне буларак билгеләп үтүне тәкъдим итә? Ни өчен? Миңа калса, губернатор өчен бер зур бәйрәм кирәктер дип уйлыйм мин. Менә ихтибар итегез, соңгы 10 елларда, 20 елларда дип әйтик инде, Калуга турында бер нәрсә дә ишетелми. Гомумән әйткәндә, менә кызганычка каршы соңгы елларда менә бу Россия тарихы күбрәк шул мифларга таяна башлады дип әйтәсем килә минем. Әйтик, менә бу 4 ноябрь көне, менә хәзер инде яңа инициатива шул кара каршы тору. Минем фикерем буенча, менә бу мифлар нигезләнгән тарих безнең өчен бик начар. Мин минем коллегалар белән тулысынча да килешәм, чөнки бу бик авыр замана, 15-нче гасыр турында сүз бара. Дәүләтләр тарала, яңа дәүләтләр барлыкка килә. Һәм инде шул дәүләтләр арасында зур көрәш бара. Ләкин менә бит ул дөресен әйткәндә каршы тору урыны безгә билгеле дә түгел, кая булганын. Менә күптән түгел Мәскәүдә без Калугадан булган коллегалар белән очрашкан идек. Мин туп-туры әйттем, сездә әйтәм, Паустовский туган, мәсәлән, Циолковский туган. Әйтик, менә эшләп менә шул бик рус шәхесләрен алып, аларның юбилейларын бәлки үткәрергәдер. Димәк, игътибарны бәлки башка яккарак юнәлтергәдер. Рафик әфәнде, бәлки бу ниндидер сәяси алым гына түгел дип бәяләмисез микән сез моны? Монда аның сәяси ягы да бар, икътисади ягы хакында менә инде әйтелде, Раил әйтеп үтте. Калуга инде икътисади яктан ул шактый үсмәгән төбәкләрнең берсе. Инде губернатор әлбәттә бу бәйрәм итеп җибәрсәләр, инвестициялар керә башлар. Инде хөкүмәт менә шушы Угра тирәсен рәткә кертү өчен акча бирер, туристлар килә башлар. Без инде үзебезнең икътисади халәтебезне яхшыртырбыз дип уйлый, ансы һич шиксез. Менә аны фәнни ягы да бар инде. Менә кызганычка каршы
каршы Алтын Урда хакында безнең тарих фәнендә ул революция кадәр булган империя тарих историографиясында Совет чорында да, бүгендә дә бар. Алтын Урда дәүләтен бик начар дәүләт итеп карау бар. Ягъни янәсе ул иң әшәке дәүләтләрнең берсе. Югыйсә бит инде Алтын Урда ул иң мәшһүр империяларның берсе. Алтын Урда инде ул 13-нче гасырда инде Александр Невский чорында рус җирләрен саклап калуда ярдәм иткән дәүләтләрнең берсе. Алтын Урда ул рус җирләренең мөстәкиллеген саклап калган дәүләтләрнең берсе. Ул хакта инде тарихчылар язганнар. Менә шуны бүгенге көнне тарихчыларда да аңлау юк. Безнең менә тарих институты инде Алтын Урда буенча хәзер инде зур китап та чыгарды. 7 томлыкка да ул кергән инде Максут том. Без инде ул килешәсез икән, аңлау юк дигәндә. Әллә юк, ул хакта менә безнең Татарстан галимнәре ул хакта инде яза башладылар чыннан да. Гомумән менә Россия бүген историографиясын алсак, аны аңлау әле ул юк дәрәҗәсендә дип әйтергә була. Менә бер нәрсәне онытырга ярамый. Алтын Урданың бу таркалып бетә торган чоры үзенең Россиянең дәүләт булып ныгый торган вакыты. Кара каршылык әле менә шушында да күренеп тора. Берәүләре күтәрелә, икенчеләре төшә. Шушы вакыт. Ләкин алай дисәң дә менә бу вакыйга белән татар зулымы дип әйтәләр инде, бетте дип уйларга ярамый. Крым кала. 18-нче гасырга кадәр Россия Крымга салым түләп килә. Элеккегечә. Димәк, әле менә шушы зулым дигән нәрсәдән котылу әле бик тиз генә булмый. Чөнки вакыйга бер хәл, кичерешләр, халык, кеше үзен ничек хис итә, азатмы, махсус дәүләттә яшыймы, әллә һаман кыл рәвешендәме? Менә бу кыллыктан чыгу өчен әлбәттә әле ниндидер вакыт үтү кирәк була. Шул вакыт үткәч кенә без әйтә алабыз, менә шушы вакыйга булды дип. Тарихи вакыйгалар. Карамзин әйтә, ул вакытта да аны бәйрәм итеп кабул итә алмадылар. Хәзер күтәрергә кирәк. Карамзин менә мәсьәләне күтәреп чыга шусын. Күтәрергә кирәк ди. Тарихи даталардан бәйрәм ясау кирәкме, юкмы? Бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянук тастапшыру без бүген Уграй елгасы каршында туру мәсьәләсен өр-яңадан кузгатырга мәҗбүр. Илнур әфәнде, менә тапшыруга кадәр сөйләшкәндә дә сез әйттегез, бу юнәлеш буенча инде без күптәннән бәхәсләр алып барабыз, күптәннән сөйләшүләр алып барыла дип. Ни өчен хәзер генә калкып чыкты? Бу нәкъ менә шул губернаторның сүзләреннән соң башландымы? Әллә инде моңа кадәр игътибар бирмәү, ул инде җәмәгатьчелекнең дә каядыр игътибар читтә булуына бәйлеме? Мин нәрсә әйтәсем килә. Беренчедән, бу тема буенча бик күп кеше эшләмәгән, чөнки ул тема бик тар тема дип әйтик. Шулай да аның буенча махсус эшләгән чит ил галимнәреннән Чарльз Гальперинны китерергә була, мәсәлән, әлбәттә аннан алдарак Шпулерларны, Морганнарны китерергә була. Әмма менә Россиядә иң төп эшләгән кешеләрдән бүгенге көндә дә ул Антон Горский, ул бөтенләй бу датага каршы китапларында эшләрен дигәнне алай күрәбез. Ул 1472-гә күбрәк таяна. Ә менә чынлап та бу мәсьәлә турында әгәр әйтсәк, җәмәгатьчелеккә ул бу ел гына чыкты. Чынында инде ул 2016дан бирле 3 ел буе бу мәсьәлә буенча көрәш дип әйтмик инде, фикер алышу бар. Рус тарихчылары һәм татар тарихчыларының карашы төрле микән? Менә сез шулай аралашасыз бит инде башка тарихчылар белән. Юк, төрле, әлбәттә карашлар төрлечә, интерпретация төрле булырга мөмкин. Әмма мин шуны әйтәсем килә. Менә 2016да да алар түгәрәк өстәл үткәргәннәр, ул якта сөйләгән түгәрәк өстәлнең YouTube'та да бар аларның. Анда бу мәсьәлә белән шөгыльләнгән фәнни кешеләр юк. Фәнни кешеләр белән булган. Мәсәлән, безнең монда Казанда да бу турыда түгәрәк өстәлдә үткәрдек. Махсус тема белән шөгыльләнгән кешеләр бөтенесе бу теманы кабул итми. Ни өчен? Беренчедән, бу теманы алып баручылар нәрсә дип әйтә? Менә ул безнең бәйсезлек көне дип әйтә, шулаймы? Бәйсезлек, димәк, рус дәүләте бәйсез булыр өчен ул беркемнән дә курыкмаска, беркемгә дә ясак та, бер нәрсә налог та түләргә тиеш түгел, откуп та түләргә тиеш түгел. Тарихта шундай бер бар выход, аннан соң менә бу вакыйгалардан соң поминка дип бирелә инде. Әмма татар чыганакларында ул һәрвакыт казна дип бирелгән, чөнки аннан алынган доход шикеллендә инде. Менә аны откуп дип әйтәләр. Аны 1700 елда гына Госманлы дәүләте һәм Крым ханлыгы белән Петр I вакытында Россия аңлашма белән генә бетерә. Төшенә аласыз, әйме? Ягъни чын-чынында бәйсезлек 1700-дән генә әгәр дә алырга. Бу теманы рус тарихчыларына ачарга бернинди файдасы да юк. Һәм әлбәттә аңлашыла инде ул тарихи
киң тарихны инде ул бер процессның бәләкәй генә бер өлеше. Ә мондый үзгәрешләр, ничек уйлыйсыз, Рафик әфәнде, милләтара ниндидер конфликтларга китеп чыгармасмы? Менә ул, әлбәттә, менә милли аңлы формалаштыру бу бик мөһим инде ул. Шуңа күрә бәлки менә тарихи даталарда кирәктер. Ләкин менә бит без Алтын Урда дәүләтен, татар халкын формалаштыруда бик мөһим фактор дип саныйбыз татарлар өчен. Ул хакта инде менә күп тикшерүләр дә уздырды. Татар милләте чын мәгънәсендә нәкъ менә Алтын Урда чорында. Шуңа күрә Алтын Урда дәүләте безнең өчен бик мөһим, ул сәяси фактор дип әйтер идем мин. Ләкин бит менә әйткәнемчә, бөтен историографиядә аны башкачарак карыйлар. Шуңа күрә инде ул менә губернатор да инде ул бик иркен чыгып, менә без Алтын Урдага каршы көрәштек руслар дип Алтын Урданы ул түбәнрәк төшерергә тырыша. Һәм шуңа күрә дә инде ул турыдан-туры нинди дә булса конфликт булмаса, һичшиксез аның нигезендә менә шушы теге концептуаль бик мөһим, менә милли аңлы өчен бик мөһим әйберләргә капма-каршы караш һәм инде ул капма-каршы китерүнең бер элементы булуы һич мөмкин. Әйдәгез әле бергәләп Айрат Файзрахманов видео язмасын карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Әгәр дә анда әйтәләр, Россиянең бердәмлеген булдырган көн бу. Ягъни җирләр берләште һәм башка. Они өчен, мәсәлән, Мәскәү белән Новгород сугышы алыса бәйрәм ителми, Мәскәү Новгородны җиңде һәм рус князьлекләре бердән дәүләт тәшкил итә башлады. Бу уграга хәтле булган вакыйгалар. Әйдәгез менә моны да бәйрәм итик. Әйдәгез Кавказ сугышында Россияны җиңүен дә бәйрәм итик. Моны кавказлылар ничек моңа карала. Ягъни бу үз артыннан башка теге тотрыклыкны җимерә торган бәйрәмнәрне дә алып бара ала. Башка бәйрәмнәр барлыкка килә башлый һәм ягъни күп милләтле Россия Федерациясе дәүләте ул хәзерге вакытта бары тик бер халыкның бәйрәмнәренә генә терәлеп кала дигән сүз бу. Бу башка халыклар өчен әлбәттә инде өлкәле бәйрәм була. Һәм Татарстанда һичшиксез мондый бәйрәмнәр булырга мөмкин түгел. Индус әфәнде, яшьләр фикере белән килешәсезме? Яшьләр фикере дигәндә минем аспирантым ул. Шуның өчен әлбәттә минең арга ниндидер рәвештә, тәнкыйть рәвештә карыйм. Аның нәрсә белән шөгыльләнгәнен беләм, нинди фикер белән яшәгәнлеген беләм. Ләкин менә монда нәрсәне торырга ярамый. Алтын Урда составында үсеп чыга Мәскәү. Мәскәү дәүләтен Алтын Урда тудыра, барлыкка китерә. Һәм инде үзе дә китә. Бүгенге көнне шуның өчен менә бик күп тарихчылар, Фурсов, Пивоваров дигән тарихчылар менә шушы Алтын Урда чорын үзебезнең тарихыбызның чоры итеп кабул итәргә кирәк дип әйтәләр һәм дөрес язалар. Шушы рәвештә. Шуның өчен бәйрәм, нинди бәйрәм? Кемгә каршы бәйрәм? Әлбәттә һәйкәлләр кую турында сүз бар. Иван Грозныйга һәйкәл, менә монда да һәйкәл өстенә һәйкәл булырга мөмкин түгел. Бу әлбәттә китерә милләт ара каршылыкларга бүгенге көнне. Һәм әлеге сүзләрне Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев та хуплады һәм ул үз карашын белдерде. Россия халкы тарихи көннәрне тикшерүгә түгел, агымдагы бурычларны хәл итү һәм илнең үсеше планнарын гамәлгә ашыру өчен берләшүгә мохтаҗ ди. Безнең бар тагын бер бәйрәм халыклар бердәмлеге көне дип атала рәсми рәвештә. Менә бу бәйрәм белән ничектер бер-берсенә каршы киләләр түгелме, Раил әфәнде? Әгәр дә булдыра калган вакытта дип әйтәм. Калса шул бер идеология туры килә инде ул. Менә яшь җегетләр дөрес әйтәләр. Мәсәлән, мин инде аны әнә теге 1471 елда Шелони елгасында Новгород һәм Мәскәү гаскәрләре берләшкән турында сүз бара. Әйтик, рус дәүләте үзенең качандыр булган тарихында бәйрәм итәсе килә икән, пожалуйста, шул менә бәйрәм итәргә, игълан итәргә була. Миңа калса, кызганча каршы менә хәзерге тарихчылар Россиянең тарихында күп казыналар. Россия күбрәк киләчәге турында уйларга тиештер дип уйлыйм мин. Менә шушы бәйрәмләр, алар әйтик 4 ноябрь, ул безгә бит әйтәләр, менә бердәмлек көне, матур көн, матур бәйрәм. Ләкин бүгенге көндә Мәскәүдә 4 ноябрьдә гади халык урамга демонстрациягә чыкмый. Анда рус националистлары чыга.
полякларга карата лозунглар чыгаралар. Әйтик, бу бәйрәмне кабул итәләр икән, татар бөтен Россия буенча сибелгән халык ул, име? Әйе, һәм ни өчен әле монда татарларга һәм русларга гына аералар? Монда бит инде башка милләт вәкилләре дә булгандыр. Әлбәттә, аннан соң монда өченче бер зур проблема туып килә. Мәсәлән, менә без Алтын Урда турында сөйлибез икән, әйме? Алтын Урда ул вакытта тарала башлый, әлбәттә. Ләкин Кырым ханлыгы Мәскәү ягы була бит. Димәк, ул вакытта татарлар арасында бер нәмлек булмаган. Без моннан нәтиҗә ясарга тиеш. Шушы тарихтан. Һәм бәйрәм темасына әйләнеп кайтсак, гомумән тарихи вакыйгаларны дөрес әйтегез соңгы арада артык тирәнтен казый башладылар дип Мин бер сүз генә тагын бер әйтеп китим. Минем шуны әйтәсем килә. Ул рус дәүләте өчен урта гасыр турында сүз бара инде. Ул бәйрәм булса, татар өчен бу трагедия була. Менә нәкъ менә шунда әле журналист Максим Шевченко да әйтеп китте. Әгәр дә бәйрәм көне кабул итсәләр, Татарстанда киресенчә матәм көне буларак та игълан итү дип. Дөрес микән бу? Бер әйтәсем килә бу мәсьәләдә. Тарихчылар әлбәттә тирән казанырга тиеш, әмма бу тарихчылар дәрәҗәсендә булырга тиеш. Без иң беренче менә 3 ел бу язышу бара дип әйттем бит инде. Менә без анда беренче тәкъдим булды. Сәясиләштермәскә, тик бу тарихчыларның дәрәҗәсендә калырга тиеш һәм без тәкъдимдә әйтәбез бер аерым махсус конференцияда үткәрергә бу тема буенча белгечләр белән генә әлбәттә. Икенчесе, менә бу сәясиләштергәч эшенә килеп керә киң җәмәгатьчелек, общественниклар дибез. Төрле карашлардан менә күрәбез Алтын Урданы һаман паразит дәүләт дип атый, татарны катнашы юк дип, башка нәрсә. Инде бүген бүлгәләү китте бу әйбергә. Шуңа күрә сәясиләштермәскә, аннан икенче әйбер, Татарстан бу датага каршы түгел. Бу датаның федераль дәрәҗәгә әйләнүенә, региональ дәрәҗәдә әлбәттә булсын. Безнең бит Татарстан бәйрәмнәре берсе дә федераль дәрәҗәдә түгел. Федерация бит бар. Нишләп Болгар безнең федеральный алай түгел? Бөтен Россиядә котлый алай булгач. Әгәр дә Калуга өлкәсе тели икән моны үз регионында, әлбәттә үткәрсен. Ул региональ булсын анда. Амалар үткәрә дә бугай алышмасын. Үткәрә, региональ дәрәҗәдә түгел әле. Бу федераль булмасын. Федераль дәрәҗәдә бүген урыс белән татар гына яшәмый, күп халык яши. Бүген көндә әлбәттә безнең парадигманы башка әйберләр алдыбызда тора. Бу шуңа күрә әлбәттә бердәмлеккә дә алып бармый, тарих фәненә дә зарар китерә бу. Ләкин ни өчен шуңа да карамастан барыбер тирәнтен казып, сәяси яктан бәлки бу аңлашылмыйдыр һәм ни өчен бәйрәм даталарына әйләндерергә шул хәтле теләк зур кайбер кешеләрдә? Менә ул Кәнемчә инде бик күп факторлардан тора. Ул менә милли аңның шундый дәрәҗәдә булуында, инде ул Алтын Урдага бик тискәре караш, халыкның милли аңына сеңгән инде ул. Бигрәк тә менә Россиядә татарлардан тыш, ул шуның бер чагылышы, икътисади ягы да бар, сәяси ягы да бар. Бәйрәм итеп әзрәк халыкны менә көндәлек проблемалардан читләштерү күп ягы бардыр дип уйлыйм. Менә монда Илнур дөрес әйтте инде, чыннан да Илдат икән, без бит менә Болгар да ислам динен кабул итүне бәйрәм итәбез. Ул югыйсә бит инде ул федераль бәйрәм генә түгел, ул дөньяви бәйрәм, чөнки Россия территориясендә беренче дәүләт барлыкка килү дигән сүз бит инде мөселман дәүләте. Без аны үзебезнең менә төбәктә бәйрәм итәбез. Алар да үз төбәкләрдә бәйрәм итәләр. Менә бәйрәмнәргә килгәндә ул ныгайын алар кирәк, чөнки менә бит халыкның милли аңын формалаштырырга кирәк. Бәйрәмнәрсез дә булмый. Әмма ләкин инде менә көндә бәйрәм эшләү, һичшиксез ул менә шушы милли аңны формалаштыру түгел, милли аңны булгатып, менә бу инде тарихчылар да аңлап җитмәгән вакыйга бит инде ул. 1480 ел. Аны тарихчылар үзләре 1480. Тарихчылар үзләре белми. Аны хәзер инде бәйрәм дип менә гади халык аны ничек аңлый ала инде? Аны бер ничек тә аңлый алмый, һәм шуның нәтиҗәсе инде ул менә шул халыклар арасындагы мөнәсәбәтләрне булгату гына булачак бу бәйрәм белән. Инде сабый. Аның әле 1380 дә бар. Ансында күтәрергә тырышалар, Куликов сугышы дип. Әйе, димәк, инде сабый, әгәр дә тарихи даталардан менә бу бәйрәм көннәрен булдыруда сезнеңчә нәрсә таянык ноктасы булырга тиеш? Бәйрәмнәр күп булырга тиеш түгел. Күп вакыт бәйрәм дип игълан итәләр, халык ял итә, нинди бәйрәм икәнен белми үткәрә. Шунлыктан әлбәттә ул хәтердә калырга бәйрәм булырга тиеш. Әйтик, җиңү бәйрәме. Аны һәркем белә. 1 май бәйрәмме? 8 мартны белеп бәйрәм итәләр. Менә шундый бәйрәмнәр кирәк, уйлап чыгарылган, моңа кадәр булмаган көннәрне бәйрәм итү, ул һич кенә дә дөрес түгел. Һич кенә дә дөрес түгел. Булган бәйрәмнәрне яхшылап үткәрергә, бер-беребез белән аңлашып яшәү өчен һәм бер-беребезгә юл ачу өчен. Менә бу уйлап чыгарган бәйрәмнәрнең күбесе бер-беребезгә юлны бикли. Бикли юлдан йөреп булмый.
Индустрия Заковичның сүзен давам итеп, менә Васян Ивановичка яза, менә син инде артык бейсез дәүләтнең башлыгы, шундый бер шикелдә язып җибәрә. Анда әйтә, бу бәйрәм итәр өчен түгел, горурлык өчен түгел, бу безне Аллаһ саклады. Шуның өчен көч белән җиңмәдек бит. Шуңа күрә горурланык өчен түгел ди. Менә бу идеяны алып баручылар Васянның әйберен укымыйлар минемчә. Дөрестән дә, моннан 5 гасыр элек булган вакыйгалар бүген милләт ара каршылыклар тудырмасын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.